Шулай ук көз айлары бакчалардан мол уңыш җыю сезонында. Кабак витаминнарга иң бай яшелчәләрнең берсе. Бу көннәрдә Соба районында кабак бәйрәмен үткәрделәр. Соба Дулкыннары телерадио компаниясе коллективы оештырган әлеге чара быел үзенең матур юбилеен 20 еллыгын билгеләп үтте. Иң зур кабак үстерүчеләр белән безнең хәбәрчебез дә очрашып кайтты. Менә инде 20 ел Соба Дулкыннары телерадио компаниясе хезмәткәрләре әлеге чараны елдан-ел камилләштереп, халык көтеп ала торган бәйрәм югарылыгына күтәрде. Соба Дулкыннары телерадио компаниясы елның елында менә 20-нче ел инде шушы зур бәйрәмне билгеләп үтә. Әлбәттә, бу бәйрәмне үткәрү өчен безгә Соба муниципаль районы башлыгы Рәис Нургали улы Миннеханов ярдәм итә. Аның спонсорлыгы белән үтә. Ә инде безнең монда төп катнашучыларыбыз ясли бакчалар, мәктәпләр, социаль учреждениялар, районыбыздагы оешма учреждение предприятиялар. Алар барысы да менә шушында үзләрендә үстерелгән кабакны алып киләләр. Иң зур кабакка конкурс була. Аннан соң кабактан ясалган эшләнмәләр, иң тәмле бәлеш, иң тәмле ризыклар, кабактан эшләнгән соклар, компотлар. Монда ниләр генә юк. Кабакның үзеннән генә монда ипиләргә кадәр пешереп алып киләләр. Менә бүген үзегез дә күрәсез. Бу ифрат дәрәҗәдә матур бәйрәм, көзге муллык, монда төсләр матурлыгын күрәсез сез бүген. Бу бәйрәмне халык бик яратып көтеп ала һәм рәхәтләнеп ял итә. Бу бер очрашу, бер күрешү. Менә көзге муллык бәйрәме бу. Һәрбер авыл җирлеге, мәктәп, мәдәният йорты, балалар бакчасы коллективлары бәйрәм чарасына бердәм һәм зур көч куеп әзерләнеп килгән. Кабактан ясалган эшләнмәләргә, композицияларга килгәндә иҗат җимешләре чын могҗизага тең. Без монда бер көнне мәҗбүрият түгел, шәхсән кешеләр үзләре килә, әле чит районнан киләләр, үзләренең зур кабакларын алып киләләр. Монда инде безнең төп җимеше дип әйтергә кирәк, иң зур кабага килүчегә беренче урын бирелә. Менә 20 ел дәверендә рекорд безнең 60 килограмм кабага килсәләр. Менә быел атлар 90 килограмм. Әле безнең конкурс дәвам итә, әле 100 килограммы да булар, анда көтеп калабыз. Безнең монда күреп торасыз, халык безнең центральный площадь Үзәк мәйдан туп-тулы, көне дә матур, Ходай да Аллаһка шөкер матур көннәрне бирде. Инде бәйрәм дә шундый матур булыр дип өметләнеп калабыз. Алдагы елда да әлеге бәйрәм, кабак бәйрәме безнең бренды дип әйтергә кирәк, сүрелмәс. Без моны дәвам итәчәкбез. Инде нәтиҗәле, җимешле, үзенә күрә бер үзебезнең районның гореф-гадәтләренә кереп калачак бу бәйрәм. Кабактан пешерелгән иң зур бәлеш, мантый, бөккәннәрне кабак һәм мин дигән фотоконкурс иң оста рәсем ясаучыга бәйге. Учреждениялар арасында кабактан ясалган иң матур композицияны билгеләделәр. Авыл җирлекләре арасында конкурс, кабак турында иң матур җыр, шигырь, агитбригадалар арасындагы чыгышлар барысы да комиссия тарафыннан зурлап бәяләнде. Бүгенге бәйрәмгә без әкиятләр персонажы алып килдек. Аннары быел Татарстанда гореф-гадәтләре елы булгачтан, милләт елы булгач, без менә шушындый курчаклардагын ясап, кулдан ясалып алып килде. Аннары Шүрәле әкиятеннән Габдулла Тукайның бик матур ясап алып килдек. Әкият Маша и Медведь, Чебурашкалар, төрле Микки Маус рәсем кружогында йөрүче кызлар белән шушы рәсемнәрне ясадык. Бүген без бәйрәмгә менә шундый фотозона алып килдек. Инде безнең күрсәтелгән бүгенге дөнья вазгыятьләре, СВО, солдатлар ясадык, сувенирлар ясадык. Барлык мөмкинчелекләре бездә бар. Инде хыяллар гына булып торсын, барсында тормышка ашырабыз, Аллаһка шөкер. Әлеге фотозонны эшләдек сәнгать мәктәбенең рәсем сәнгате укытучылары. Кабак бәйрәмендә әлеге яшелчәнең нинди генә төре, төсе, сорты юк иде. Кабактан ясалган эшләнмәләрдән күзләр камашты. Иң зур кабак үстерүчеләр дә кыйммәтле бүләкләргә ия булды. Быелгы 2023 елның иң зур кабагы 92 килограммда 400 грамм. Аны байлар собасында яшәүче Хадиевлар гаиләсе үстергән. Ләлә Зайнуллина, Фәннур Хасанов, Искәндәр Туманов, Татарстан яңалыклары өчен Соба районыннан.